40 кеше хәрәк була, унысын коткарганнар, суда бату бүлүчеләр саны көннән-көн арта бара. Берничә сәгать элек кенә нәкъ Казан үзәгендә Кабан күлендә бер ирод баткан. Ярчалыда да яшүсмерне коткара алмаганнар. Дөрес, әлегә республика кумлыкларына бару рәсми рәвештә тыелмаса да, Роспотребнадзор су сыйфатын һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен исәпкә алып, кыйнудан тыелып торырга киңәш итә. Соңгы мәгълүматларны исә Илгиз Шәкүров туплады. Локомотив пляжында коронавирус типтә тормыйлар, атна уртасы булуыда киртә түгел, халык күп. Гаиләләре белән киләләр. Юк, куркмыйбыз, потому что чөнки без үзебез генә монда утырабыз. Шуңа күрә бүтән кешеләр белән аралашмыйбыз инде. Төхвәтуллиннар читтәрәк утырырга тырышса да, комлыкта социаль дистанция саклап булмавы көн кебек ачык. Белмим инде. Бөтен нәрсәдән сакланып бетеп булмый. Я болел, я сам болел. Ничә дәсең бит инде? Коронавирус, җәй бер генә. Җылга. Сулыкта су керергә ярыймы, юкмы, Роспотребнадзор хәл итә. Әлегә Татарстандагы бер сулыкта да су кыйнырга ярамый, рөхсәт бирелмәгән. Чөнки су тиешле санитар таләпләргә туры килми. Пляжда булырга тиешле коткаручылар да, табиблар да әлегә юк. Кеше юк. Әмма өстәдән әлсерәгән халыкны бу бер дә борчымый. Юк, алай куркыныч юк, чөнки Аллаһка шөкер, әйбәт yüзәм. Җәй башыннан Татарстанда 40 кеше суда батып үлгән. Күп очракта җиһазландырылмаган урыннарда су кыйнып харап булалар. Бу кадрларда водолазлар Ярчалыда батып үлгән 17 яшьлек үсмерне эзли. Бүген Казанның Кабан күле төбендә дә 35 яшьлек ир-ат мәете табылган. Ә монысы Аккош күлендәге комлык биредә күптән түгел төзекләндерү эшләре дә узган иде. Шәһәр читендә булуына карамастан инде күреп торасыз, биредә дә алма төшәрлектә урын юк. Һәм инде шуңа күрә дә дистанция саклау турында сүз дә була алмый. Кичә генә интернетта бу күлдә дизентерия һәм А гепатитын йоктырырга мөмкин дигән хәбәр таралды. Тирән күл турында да шул сүзләр йөрде. Роспотребнадзор бүген бу мәсьәләгә ачыклык кертте. В данных водоемах Әлеге сулыкларда микроблар күп микъдарда. Шуңа күрә анда су керү тыела. Бу хакта башкарма комитетка хәбәр иттек. Алар халыкка җиткерергә бурычлы. Ярамайга карамый, халыкны батып үлүчеләрнең күп булуы да коронавирус йоктыру башка йогышлы авыруларны эләктерү куркынычы да туктатмый. Коткаручылар исә пляжларга рейдларны башлады инде. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.